Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар турында. Татарстан икътисады яңа икътисади вазгыятькә ничек яраклашыр? 2021 год характеризовался возвратом экономики страны и республики на допандемийный уровень. Премьер-министр бу хакта депутатлар алдында чыгыш ясады. Дәүләт советы сессиясеннән Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Ире анага баласы белән 2 ай күрешергә бирми. Попросила его очень, чтобы он дал мне пообщаться с ребенком, увидеть его. Он сказал, что все через медиацию. Җәмгыятьтә шау-шу кузгаткан аерылышу процессы кайчан һәм ничек тәмамланачак? Суд утырышыннан Динә Исамдинова репортажы. Күселәр һәм тышканнар белән көрәш. Как только сошел снежный покров, естественно, все грузные мигрируют на открытые территории или либо на какие-то объекты, жилые объекты. Тимерүчеләрдән ничек котылырга? Инзилә Хөсәйнова белешеп кайтты. Санкциялар шартларында республика икътисадының тотрыклы үсешен тәэмин итү, моңарча читтән кертелгән товарны үзебезнекенә алыштыру һәм социаль өлкәдәге төп бурычлар. Бу турыда бүген Татарстан Дәүләт Советы сессиясендә премьер Алексей Песошин сөйләде. Ул 2021 елда хөкүмәт эшчәнлеге буенча хисап тотты. Премьер-министр уңышлар түгеле бүгенге вазгыятьтә алда торган мәсьәләләргә күбрәк игътибар итте. Депутатлар аннан хезмәт хакы, яңа мәктәпләр, балалар бакчалары төзелеше, аварияле торактан халыкны күчерү кебек көнүзәк проблемалар турында сорады. Сессиядан Фәйрүзә Мәҗитова. Татарстан хөкүмәтенең үткән елгы эшчәнлек турында хисабы бүгенге парламент сессиясенең төп мәсьәләсе. Соңгы 2 атнада Дәүләт Советы комитетларында бу документ турында зурдан күп сөйләштеләр һәм бүген Алексей Песошин барлык депутатларга төп күрсәткечләрне бәян итте. 2021 год характеризовался возвратом экономики страны и республики на допандемийный уровень. Алексей Песошин узган елны Татарстан икътисады өчен уңышлы дип атады. Күрсәткечләр пандемиягә кадәрге чорга кайткан. Товар җитештерү инвестицияләр күләме арткан. Монда яңа җитештерү үзәкләре ачылу, нефть компанияләренең табышы, машина төзелешендәге казанышларның өлеше зур. Узган ел республикада 3 миллионнан артык квадрат метр торак төзелгән. Республика һәм федераль программалар ярдәмендә социаль корылмалар сафка баса. За прошлый год превысил 96,5 миллиардов рублей. Узган ел социаль корылмалар төзүгә һәм яңартуга 96 миллиард ярым акча бүленгән. 4621 корылмада эш барды. Балалар өчен 6 ял лагере, 70 парк, 959 күп катлы йортка ремонт ясалды. Быел икътисадтагы кыенлыкларга карамастан республика программалары дәвам итәчәк. 10 мәктәп, 7 балалар бакчасы төзелә. Юллар салу буенча башланган зур проектлар тормышка ашырылачак, диде Алексей Песошин. Чыгышын ул санкциялар шартларында республика икътисадын саклап калуга багышлады. Республикада оператив штаб эшли. Хәзер импортны алыштыру, эш урыннарын саклап калу һәм азык-төлек белән тәэмин итү төп бурыч булып тора. В республике принят антикризисный пакет мер. Республикада кризиска каршы чаралар күрелә башлады. Эшмәкәрләргә ташламалы кредитлар бирү каралган, аз киремле, күп балалы, мөмкинлеге шикле балалар тәрбияләнүче гаиләләргә адреслы ярдәм күрсәтелә. Бу юнәлештә 85 төрле чара бар. Республикада һәр 2 сумның берсе балалы гаиләләргә ярдәм итүгә тотыла. Татарстан предприятиеләре импортны алыштыру буенча эш башлаган. 100 оешмада 2000гә якын детальнең күчерелмәсен җитештерәләр. Депутатлар авиасәнәгать өлкәсендәге программалар турында кызыксынды. Я помню, сколько сил приложил первый президент Татарстана Ментимир Шаймиев, действующий президент Рустам Галевич Минниханов. Мин хәтерлим әле Татарстанның беренче президенты Ментимир Шаймиев белән хәзерге президентыбыз Рустам Минниханов Капо заводының җитештерү куәтен коллективны саклап калу өчен барсында эшләде. Тик федераль үзәк безне ишетмәде. Хәзер иртәгә үк самолетлар кирәк диләр. Авиасәнәгатьне үстерү өчен программалар кабул ителдеме? Программа, конечно, есть. Программа бар, алдан эшләнгән иде. Федераль үзәк тарафыннан безгә киләсе елга 3, аннан соң 7, 2025 елга 10 самолет җыю бурычы куелды. Депутатлар бүгенге вазгыятьтә торак коммуналь хезмәткә тарифлар арту-артмау белән кызыксына. Избиратели волнуют тарифы ЖКХ в 2022 году. Будет ли повышение? На 22 год 2022 елга тарифлар кабул ителгән иде. Алар 1 июльдә үз көченә керә. Аның буенча 6,3%-ка арту көтелә. Премьер-министрдан шүп яндыру заводын төзү турында да сорадылар. Барлык килешүләр төзелгән, эш башлар өчен барда әзер, диде Алексей Песошин. Санкциялар вакытында алга таба ничек хезмәттәшлек итәсен ачыклыйсы бар, диде ул. Тагын бер мәсьәлә, киләчәктә өлешләп акча кертеп, фатир алганда алданучылар булмас, ди премьер-министр. Халыкны аварияле торактан күчерү программасы да тәмамланырга тиеш. Осталось переселить 11 квартир. Казанда 11 фатирдан кешене күчерәсе калды. Республика буенча 136 аварияле фатир гына бар. Быел хәл итәрбез дип уйлыйм. Хөкүмәт хисабын депутатлар уңай бәяләде.
Я еще раз хочу выразить слова благодарности, Алексей Валерьевич, вам. Основательный такой документ, глубокий анализ прошедшего непростого года. Очень бы просил, чтобы с новой энергией, уже с пониманием сложности по импорту, замещению, активно правительство работало, и чтобы наша стратегия 2030, которую мы впервые в истории нашей республики приняли в ранге закона, значит, мы его выполняли, и мы не можем его не выполнить. Бүгінгі күнде самый актуальный әйбер менә безнең бит инде импортозамещение безнең ситуация бит шулай. Бүгінгі күнде безнең производствобызның туктамавы, халыкның эш белән тәэмин ителүе, халыкның көн күреш мәнфәгатьләрен хәл итү. Уку елына Татарстан өлкәсендә, Татарстан Республикабызда 10-га якын яңа мәктәп төзеләчәк. 7000-нән артып яңа укучылар яңа мәктәптә укыячаклар. Бу әлбәттә шатландыра. Безнең республикада булган, Россиядә булган организациялар, предприятиялар, промышленность, авыл хуҗалыгы һәм барлык кеше малый бизнес, средний бизнес эшләсә, бу бүгенге көндә кешенең эш урыны булса, иң мөһим мәсьәлә шушы. Бүгенге сессиянең көн тәртибендә 30-га якын мәсьәлә иде. Алар арасында социаль мәдәни оешмаларда хезмәт күрсәтү сыйфатына бәя бирү буенча Татарстан президентының хисабы да бар. Аны Ләйлә Фазлыева тәкъдим итте. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Депутатлар иктисад буенча фикер алыша башлаганча Россия президенты Владимир Путинга теләктәшлек белдереп, мөрәҗәгать белән чыкты. Сүз Донецк, Луганск халык республикалары һәм Украинада махсус хәрби операция турында бара. Депутатлар иленең баш командующий Владимир Путинның Украинаны коралсызландыру һәм милләтчелекне бетерү, Донбасс халкына ярдәм күрсәтү турындагы карарларын хуплавын белдерде. События, происходящие на территории соседнего государства. Күрше дәүләттә бара торган вакыйгалар Крым язы вакытында кебек шуны күрсәтә. Махсус хәрби операция башлау Украинаның көнчыгыш өлешендә яшәүче гади халыкны үтерүне туктату өчен бердән-бер дөрес стратегия яктан уйланылган карар булды. Анда яшәүчеләр 8 ел дәвамында националистлык берләшмәләре тарафыннан мыскыл ителде, юкка чыгарылды. Нәкъ менә Россия хәрбиләренең килүе Донбасс белән Крымга карата әзерләнгән һөҗүмне булдырмый калырга мөмкинлек бирде. Югыйсә корбаннар күбрәк булыр иде. Шул рәвешле Россия үз иминлегендә тәэмин итә. Предотвратить готовившееся нападение на Донбасс, Крым и обеспечить национальную безопасность Российской Федерации. Көнбатыш илләре Америка Кушма Штатлары белән берлектә Россиягә каршы икътисади һәм мәгълүмати сугыш башлады дигән мөрәҗәгатьтә санкциялар кертелде. Россияны дөнья аренасыннан төшереп калдырырга тырышалар. Аларның төп бурычы безнең икътисадны какшату, тормыш дәрәҗәсен төшерү, шул рәвешле дәүләтчелекне җимерү ди депутатлар. Шуңа өстәп Украинага туктаусыз рәвештә корал да кертелә. Россия төбәкләре аерым алганда Татарстан Донбассның азат ителгән территорияләрендә яшәүчеләргә ярдәм итәргә әзер. Республикага аннан 1000-нан артык кеше күченде. Битараф булмаган Татарстан халкы азык-төлек, дару һәм кием салым тапшыра. Хәзергә Донбасска республикадан 100 тоннадан артык йөк тә җибәрелгән. Депутаты Государственного совета Республики Татарстан убеждены, что в сложившихся условиях Татарстан дәүләт советы депутатлары мондый шартларда безнең халыкның бердәмлеге аеруча мөһим дип саный. Россия кораллы көчләренең ил главнокомандующий куйган барлык бурычларны намуслы үтәячәгенә ышанабыз. Ватанны саклаучы ир-егетләребез көн саен күрсәткән батырлыклар, ватанпәрвәрлекнең, антка тугры булуның, кардәш халыкка ярдәм килергә әзерлекнең чын үрнәге булып тарихка керә. Татарстан үз батырлары белән горурлана. Халык булган кыю егетләребезнең истәлеге күңелләрдә мәңгегә сакланачак. Аларның туганнарына ярдәм итү безнең бурычыбыз булып тора. Республика халык булган хәрбиләрнең гаиләләренә өстәмә акча түләү турындагы карарны Идел буе төбәкләре арасында беренчеләрдән кабул итте. Әлеге чараларның барысын да хуплыйбыз. Татарстан дәүләт советы депутатлары илебезнең халыкара аренадагы урынын ныгысын өчен күп көч куя. Россиянең күп милләтле халкы мәнфәгатьләре өчен тырышабыз. Достижение поставленных целей во благо и в интересах многонационального народа Российской Федерации. ЮНЕСКО комитеты Казанда узарга тиешле 45-нче сессиясен әлегә үткәрми торырга карар кылган. Бу хакта Россиянең ЮНЕСКО эшләре буенча комиссиясенең җаваплы сәрхатибе Григорий Орджоникидзе белдерде. Сессия июнь аена билгеләнгән иде. Орджоникидзе әйткәнчә, ЮНЕСКО комитетындагы 21 ил әгъзалары Көнбатышның көчле басымы астында. Алар сессия утырышын Казанда уздыруга каршы гомумән Россияны рәислектән алырга да телиләр. Шуңа да карамастан ЮНЕСКО комитетындагы илләрнең күбесе безнең илгә карата булган мондый мөнәсәбәт
белән килешми. Киеренкелекне бетерү өчен партнерлар сессиясе үткәрү вакытын күчерүне сорады дип хәбәр итә Григорий Орджоникидзе. Россия исә ел ахырына кадәр ЮНЕСКО әгъзалары киңәшмәсен үткәрергә әзер икәнлеген дә белдерде. Дәүләт Советы сессиясеннән соң Рөстәм Миннеханов Түбән Камага юл тотты. Монда ул Россия Фәннәр академиясе вәкилләре белән очрашты. Шулай ук сәнәгать җитештерүе шартларында экология иминлеген тәэмин итү буенча эшче төркем утырышында катнашты. Сүз санкциялар вакытында нефть һәм нефть химиясе юнәлешендә республика белән Россия Фәннәр академиясенә хезмәттәшлеге турында барды. Табигатьне саклау буенча бурычларны тормышка ашыру өчен предприятиеләрнең фән вәкилләре белән тыгыз хезмәттәшлеге кирәк ди президент. Тулырак Роня Абдрахманова. Перед нами как раз начинается прием химзагрязненных стоков по 3 коллекторам. Утырышка кадәр кунаклар Түбән Каманың зур сәнәгать оешмаларына сәфәр кылды. Бу Түбән Кама нефтехимның калдык суларны биология алымнары белән чистартучы кырылмалары. Биредә кунакларны эш барышы, заманча җайланмалар, предприятиенең табигатьне саклау юнәлешендәге тәҗрибәсе белән таныштырдылар. Я хочу обратить внимание, что весь процесс здесь очистки транспортировки в самотечном режиме. Түбән Кама Татарстанның икътисади яктан алга киткән шәһәрләренең берсе, нефть химиясе үзәге. Биредә республикада чыгарылган 34 миллион тонна нефтьнең 20 миллион тоннасы эшкәртелә. Былтыр 772 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Республика икътисадын тәэмин итүче предприятиеләрнең 20% Түбән Камада урнашкан. Кичкенә генә сәяхәттән соң кунакларны Рөстәм Миннеханов шәхсән сәламли. Җыелыш алдыннан ул Россия Фәннәр академиясенең глобаль экология проблемалары буенча фәнни совет рәисе Степан Калмыков һәм Фәннәр академиясенең Казандагы фәнни үзәге җитәкчесе Олег Синяшин белән очрашты. Где большая экономика, там должна быть сильная экологическая программа. Очрашу Түбән Камадагы сәнәгать җитештерүе шартларында экология иминлеген тәэмин итү буенча эшче төркем утырышы белән дәвам итә. Нам долго жить и работать, и если мы не будем соблюдать вот эти нормы, то понятно, нам грозили 26-м годом, потом углеродный след. К сожалению, они тоже это забыли сегодня, готовы навоз топить и дрова топить. Дело не в этом. Дело в том, что мы республика промышленная, техногенная, и мы серьезно намерены дальше развивать нашу экономику. Но вопросы экологии – это качество жизни людей, это здоровье людей. Татарстанда экологиягә зур игътибар бирелә. Соңгы 3 елда республикада табигатьне саклау юнәлешендәге чараларга 30 миллиард сум акча бүленгән. Бу Идел буе федераль округында иң зур күрсәткеч. Түбән Кама җитәкчелеге сүзләренә караганда, шул максаттан шәһәрдә заманча химия технологияләре фәнни үзәге төзергә җыйналар. Но есть в то же время вопросы, которые требуют решения. Это Хәлитәсе мәсьәләләр бар. Әйтик, Түбән Кама нефть химиясе комбинатының моңарчы шәнлек алып барган территориясенең пычрануы. Объект файдаланылмый. Тик ул мәйданда грунт сулары һәм җирнең пычрануы проблемасы бар. Бу юнәлештә галимнәр белән бергә эшләргә кирәк. Дәүләт программаларында моның өчен индустриаль партнер дигән төшенчә бар ди президент. Бу экология өлкәсендәге мәсьәләләрне хәл итү өчен сәнәгать оешмалары һәм фәнни даирә бергәләп эшләргә тиеш дигән сүз. Хәзерге вакытта ил икътисадына көнбатыш илләре көчле басым ясый. Бу чит ил технологияләре, җайланмалары һәм чимолларын файдалануга кагыла. Алар экологияны саклау мәсьәләсенә дә йогынты ясаган. Только в кооперации науки и бизнеса можно успешно решать наиболее сложные задачи. Предприятия нефтегазохимического комплекса республики заинтересованы в развитии такого сотрудничества. Россия Фәннәр академиясе вәкилләре Татарстандагы табигатьне саклау юнәлешендәге чараларны югары бәяләде. Бу тармакта хезмәттәшлеккә әзер булуларын белдерде. Ахырдан Татарстан экология министрлыгы һәм РАНның фәнни советы арасында хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Түбән Камадан Роня Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Без яшь ярамлык Тимофей Шогин язмышын күзәтеп барабыз. Исегезгә төшереп узыйк. Аның әтисе белән әнисе аерылырга йөри. Узган ел ахырында Казанның Мәскәү районы суды бала әнисе белән калырга тиеш дигән карарда чыгарган була. Әмма ир кеше моның белән килешмичә, март башында баланы бакчадан алып китә һәм әнисенә башка күрсәтми. Бүген Шогиннар Татарстан югары судында очрашты. Мәхкәмә карары кем файдасына булганын Динә Хәсәметдинова җиткерер.
Представлены дополнение к апелляционной жалобе. Шогиннар инде узган елдан берле суд юлында йөри. Төп проблемаларын кичкенә уллары Тимофейның кем белән яшисен хәл итә алмыйлар. 2021 елның декабрендә Казанның Мәскәү районы суды әни кеше Юлия Шогинаны яклап чыккан. Сабыйны аның белән калдыру, әтисе белән билгеле бер көннәрдә һәм әнисе барында күрештерү турында карар чыгара. Ир кеше моның белән килешми һәм Татарстан югары судына шикаят юллый. Я никогда настолько долго с сыном не расставалась. 9 месяцев носила его под сердцем. Юлия Шогина сүзләренчә, март айында Матвей Шогин улын балалар бакчасыннан алып китеп фатирына бикләп куйган. Аны әнисе белән күрештерми. Без үз тапшырубызда бу турыда сөйләгән идек. 4 марта. 4 март көнне ул ниндидер ир-ат белән бергә улыбыз йөри торган балалар бакчасына килеп аны алып киткән. Улым исәнме, юкмы икәнен белмим. Миннән аны яшерәләр. Бу хәлне Татарстанның балалар хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил үз контроленә алган иде. Ләкин ул да, юристлар да Матвей Шогин гамәлен хукук бозу дип бәяләмәде. Ир белән хатынга бала мәсьәләсен килешеп шишәргә киңәш иттеләр. Ссылка в дополнение к апелляционной жалобе. Бүгін Татарстан югары судында Матвей Шогинның шикаятын карадылар. Утырыш нибары 15 минут барды. Җавап бирүче як медиация үткәрү, ягъни бәхәсне психологлар ярдәмендә шишу тәкъдимен керткән. Судебная комиссия честно определила ходатайство, связанное с проведением процедуры, удовлетворить и предоставить сторонам срок для примирения, в связи с чем судебное заседание отложить. В качестве возможного медиатора. Медиацияны оештыру өчен медиатор буларак Татарстанның балалар хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкиле тәкъдим ителде. Ике як килешәчәк дигән өмет бар. Договорятся между собой. Матвей Шогинның мәнфәгатьләрен кайгыртучы хәзерге вакытта сабыйның нинди хәлдә булуы турында безгә аңлатма да бирде. Прекрасно чувствует, да, очень активный ребенок. Бала үзен бик яхшы хис итә, ул бик актив һәм кәефе дә күтәренке, мин аны үзем күрдем. Барда яхшы буласына ышанам. Очень общительный ребенок. Суд утырышы тәмамлануга Юлия Шогина ире белән сөйләшергә ашыга. Улын 2 айга якын күрмәгән ана сабый белән аралаштыруны сорый. Разговаривали непосредственно о том, что нужно уладить конфликты между нами. Безнең арадагы бәхәскә нокта куйык. Миңа улым белән сөйләшеп алырга булса да рөхсәт ит, аны күрсәт дип сорадым. Ул миңа медиаторлар янында гына дигән җавап кайтарды. Ниндидер остыртын уйлары бар бугай. Мин хәзер аның янында бит. Нишләп бүген үк килешеп булмыйсың? Бок о бок, и почему он не может со мной договориться сейчас? Медиацияны Татарстанның балалар хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил аппараты оештырыр дип көтелә. Конфликтны психологлар ярдәмендә шишәргә тырышачаклар. Очрашу нәтиҗәләре буенча тагын бер суд утырышы узачак. Ул 5 майга билгеләнгән. Динәк Самдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан бүгін Россияда башланган Қызыл кәнәфер акциясына кушылды. Ул бүйік җиңүнең 77 еллыгына багышлана һәм сугыш ветераннарына матди ярдәм күрсәтү максатыннан оештырыла. Қызыл кәнәфере батыр солдатларның ватанны саклап түгелгән каны символы. Әлеге чәчәк формасындагы күкрәк билгеләрен волонтерлар бүген Бауман урамында сатты. Қызыл кәнәферне маркетплейсларда, сәүдә үзәкләрендә, почта бүлекләрендә дә алырга мөмкин. Акция 22 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Җыелган акча ветераннарга дарулар һәм башка кирәк-яраклар сатып алу аларны терлекләндерүгә дә тотылачак. Бу чара 2018 елдан бирле оештырыла, шул вакыт içinde 13 миллион сумнан артык акча да җыелган. Рөстәм Миңнехановка бүген Казан гарнизонының яңа хәрби прокурорын тәкъдим иттеләр. Ул юстиция майоры Мунко Циринов хәрби прокуратура органнарында 2009 елдан бирле хезмәт куя, моңа кадәр Хабаровский гарнизоны хәрби прокуроры урынбасары булып эшләгән. Казанда шул арада кимерүчеләр саны да арткан, халык аларның йорт подвалларында күп булуына зарлана башлаган. Шулай ук ташландык өйләр һәм биналар янында еш күренәләр. Белгечләр моны тышкан күселәрнең кар эрегәннән соң азык эзләп чыгулары белән бәйләп аңлата. Кимерүчеләрне ел әйләнәсе ай саен агулыйлар, яз һәм көз көннәрендә аена 2 тапкыр икән. Бүген Казан үзәгендә чираттагы шундый чараны оештырдылар. Күпме агуласак та кимерүчеләрне бөтенләй юк итә алмыйбыз. Аларның күпләп үрчүендә кешеләр үзләре дә сәбәпче ди. Белгечләр теманы Инзилә Хусаинова дәвам итә. Это приманки от грызунов, колевые. Если что, если здесь обнаружатся грызуны, они вот приклеются. Йорт подвалларында тышканнар һәм күселәр бармы юкмы икәнне белү өчен башта менә шундый махсус җилем куялар. Соңрак килеп тикшерәләр. Әгәр берәр кимерүче эләккән икән, агулау эшләрен башлыйлар. Менә бу Бауман урамындагы бер йорт подвалы. Күселәр йөгрешкәне күренми, тик профилактика чараларын алдан күрергә кирәк диләр.
дает нам возможность применять яды с умом. Biz ağını tileseni şık koymayız. Başta bu orunda şınnan da kemirüşler var mı ikenligin aşıklarga gerek. Eğer onlarını tababız iken elbette ağılıyız. Кимирүчеләр айрыуча көз һәм яз көннәрендә арта диләр. Кар эреп, җир кипшерә башлагач, алар үзләренә азык эзләп чыга башлый. Шуңа күрә хәзер бигрәк тә еш күренәләр. Ләкин күсе һәм тышканнарны бу вакытта гына түгел, ә ел әйләнәсендә ай саен агулап торалар. Действительно отмечается увеличение жалоб на наличие грызунов. Соңгы 2 атнада чыннан да кимирүчеләр күп дигән мөрәҗәгатьләр еш килә башлады. Алар хәзер туклану урыннарында кешеләр яши торган йортлар янында арта. Кар эрегәннән соң чүпләр, ризык калдыклары чыга. Менә шуңа җыелалар да инде. Большое количество образуется свалок. Бу Бауман урамындагы Казан мәчесе һәйкәле. Патшабикә Елизавета Петровна заманында Казан мәчеләре иң елгыр һәм тышкан тотарга оста булып саналганнар. Шуңа күрә улаларны хәтта Санкт-Петербургтагы патша сараена китерүләрендә сорый. Шуннан соң тышканнарның эзләре дә калмаган була. Ә хәзер кимирүчеләр белән махсус белгечләр көрәшә. Аларны агулап юкка чыгаралар. Күселәр һәм тышканнардан котылырга мондый чаралар гына ярдәм итәрме? Кимирүчеләргә каршы көрәштә мәчеләр яисә махсус агулау чаралары гына да ярдәм итмәскә мөмкин ди белгечләр. Чөнки күп очракта аларның таралуына кешеләр үзләре үк сәбәпче була. Мәсәлән, кошларга дип чәчкән җимнәр, эт песиләргә калдырган ризыклар күселәр өчен дә җиңел табылган азык санала. Шуңа күрә йортлар янында очрыйлар, ә яларын гадәттә ташландык биналар, кеше бик йөрми торган урында ясыйлар. Если территории заброшенных зданий, они мало посещаемые людьми. Biz ташландык биналарда да профилактика чаралары уздырабыз. Чөнки кимирүчеләр качып калырга мөмкин, ә соңыннан тагын чыгалар. Шуңа күрә янәдән подвалларда да күренә башлыйлар. Ояларын күрсәк, агы салабыз да аларны ябып куябыз. 3-5 көн эчендә ул кимирүчеләрне үтерә. Кимирүчеләр күп кенә ширләрне шул исәптән тышкан бизгәгендә тарата. Аларны агулап кына да юкка чыгарып бетерү мөмкин түгел. Тик шулай да профилактика эшләрен әле парк һәм скверларда, зиратларда да уздырачаклар. Индира Хөсәйнова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Казанның Җәмик мәчете проектын әзерләү өчен 20 компания дәгъва. Алар арасында Мәскәү, Истанбул, Нур-Султан, Баку, Дубай, Симферопольдан архитекторлар да бар. Аларның кайсысы конкурсның 2нче этабына үткән соң, бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. 26 апрельдә Татарның бийек шагыйре Габдулла Тукайның тууына 136 ел була. Тукай туган тел көне уңайыннан республикада 200-дан артык чарада узачак. Казанда иртәнге 9-да шагыйрьнең һәйкәленә чәчәк салачаклар. Көндезге 1-дә опера һәм балет театры янында шигърият бәйрәме башлана. Сәгать 4-тә мин татарча сөйләшәм акциясенә кушылырга мөмкин. Гадәт буенча бу көнне Тукай премиясе лауреатларында игълан итәчәкләр. Дәүләт бүләкләрен опера һәм балет театрында Рөстәм Миннеханов тапшырыр дип көтелә. Быел премияга 19 кеше дәгъва кыла. Әлеге тантанадан һәм шулай ук шигърият бәйрәменнән безнең телеканал турыдан-туры трансляцияда оештыра. Казанда Габдулла Тукай тормышын һәм иҗатын өйрәнү үзәге барлыкка килергә мөмкин. Бүген бу хакта шагыйрьнең музеенда узган түгәрәк өстәлдә билгеле булды. Анда галимнәр, әдәбият белгечләре, җәмәгать эшлекләре Тукайның хәзерге заман мәдәниятендәге урыны турында фикер алышты. 21 гасырда Габдулла Тукай иҗаты ничек кабул ителә? Бийек шагыйрьгә заманча караш нинди булырга тиеш? Очрашуда яңгыраган фикерләрне Илгиз Шакуров тыңлады. Тукай бийек шәхес, аның дөньясын бер кайчанда ачып бетереп булмаячак. Бийек дидегез, бийеклеген шигасына куймыйбыз. Ә икенче яктан бийеклек ул бераз гына куркыта да сыман, гадәти кешеләрне. Кем ул Тукай? 21 гасырда аның образы нинди? Яшь буын бийек шагыйрь иҗаты белән кызыксынсын өчен нишләргә? Тукайны бит кайвакыт кызганыч итеп күзаллау бераз гына артып китә. Тукайга караш искечә кала. Төп проблема шунда ди түгәрәк өстәлдә катнашучылар. Без Габдулланы ятим, авылдан килгән акчасыз малай дип беләбез. Үзенең өе булмау турында сөйлибез. Ә бит аның Болгар номерларында торуы кунакханәдә яшәргә мөмкинлеге булуын күрсәтә диләр. Тукай белән без бала чакта мәктәп программасы аша танышабыз. Бу өлкәгә дә тиешле игътибар булырга тиеш. Оныгым шалтыраты Әлмә шәһәреннән. Укытучы дип Тукайны суанасы буенча рәсем ясарга кушты ди. Иптәш кызым әйтә ди. Укытучы безгә бит аны сөйләде, Вадяная дип аңлатты. Вадянаның бит балык койрыгы бар. Мин аны балык койрыгы белән ясарга тиешмени ди. Бит һәм үзүг әйтә. Бит ул ди, әлеге тарагын урлаган малай артыннан авылга кайткан, анасын кире йөгергән, димәк аны аяклары булырга тиеш. Ул койрыклы түгел ди. Буга дигән мисал, 7-8 яшьлек баланың. Димәк, Тукай иҗатына, аның әсәрләренә һәм мәктәптә өйрәтүгә
тиешле игътибар улуга җәлеп итә. Тагын бер мөһим юнәлеш яшь буын өчен Тукайның иҗатын гына түгел, шәхесен дә кызыклы итү. Моны хәзерге заманда актуаль булган әйберләр һәм күренешләр аша эшләп булыр иде. Сез әйттегез, мәсәлән, менә үзе ясаган кеше дип. Менә ул сүзнең бар яшьләр арасында self-made дигән сүзе. Алар ул self-made дигән сүзне бик хөрмәт итә инде. Әгәр дә мәсәлән ниндидер баш исемгә анда ниндидер шарага Тукай блогер түгел, Тукай self-made дип мотор итеп язсаң, хөрмәт артырга мөмкин Тукайга карата яшьләрнең. Безнең стереотипларны, комплексларны, Тукайга тияргә ярамый дигән ниндидер бер әйберләрне киңәйтергә кирәктер дип уйлыйм мин. Без мондый сүзләр Тукай янына мондый сүзләрне ябыштырып, аңа берничек тә тапшырмыйбыз дип уйлыйм мин. Габдулла Тукай тормышы әле һаман өйрәнелеп бетмәгән. Моның өчен аерым фәнни үзәк кирәк ди әдипләр. Аны Фәннәр академиясендә ачарга тәкъдим итәләр. Без бит милли республикада яшибез, без өлкәдә түгел, милли республикада яшәбез. Безнең дәүләтебез әдәбият, фән, сәнгать турында кайгыртырга бурычлы һәм бу фәнни үзәк безнең республикага бик тә туры килеп тора. Бу фәнни үзәк булса, анда Тукай иҗаты гына түгел, Тукайның замандашлары да өйрәнергә мөмкин. Бүген яңгыраган тәкъдимнәрнең берсе Тукай музее каршында аның иҗатын яңа ясылыкта өйрәнә торган яшь тукайчылар клубын булдыру. Тагын бер тәкъдим. Киресенчә, Тукай һәм аның образын музей кысаларыннан алып чыгарга, моның өчен шәһәрдәге төрле урыннарны кулланырга була. Әйтик, Казанда ул Тукай мәйданы метро станциясе, шулай ук бөек шагыйрь исемен йөрткән аэропорт була ала. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә менә шундый хәбәрләр иде. Безнең тапшыруларны телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә, Телеграм каналында һәм Рутюбтан да таба аласыз. Чыгарылышны Казанның Яңа Савин районындагы ишек алларының берсендә язын гына була торган күңелле күренеш белән тәмамлыйбыз. Монда эшләүче идарәче компания күпләп сыерчык яллары элгән. Бу кадрларны операторыбыз Вадим Илларионов төшерде. Выбери свой автомобиль в Транстехсервис. Весь склад из 10 тысяч автомобилей только на tts.ru. Квартиры в Светлой долине с ипотекой 0,1%. За 30 лет переплата всего 91 тысяча рублей. Акбарсдом. Дом там, где мы. Конкурс «Мини-Мисс Татарстан 2022». Кастинг 24 апреля. Приглашаем девочек от 5 до 12 лет с творческим номером. Регистрация по телефону 29 010 29. Возрастное ограничение 0+. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Аш бүлмәсе яки шкаф купы сезнең индивидуаль размерлар буенча. Данил Мастер сезнең һәр теләгегезне исәпкә алачак. Апрель ахырына кадәр генә үлчәргә килү бушлай. Телефон 2 167 166 номерына шалтыратып языла аласыз. Көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда көн аяз һәм кояшлы булачак. Атмосфера басымы югары булган аз градиентлы кыр тәэсирендә республикабызда явым-төшемнәр юк диярлек. Шулай да төньяк киңлекләрнең салкын һавасы тоткарлану сәбәпле төнлә кайбер районнарда температура -4 градуска кадәр төшә. Көндез исә 14 градуска кадәр җылыта. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста кояшлы көн көтелә 8 градус җылы. Әлегә төнлә суык булса да киләсе атнадан төнге температурада күтәрелә ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Кукмара, Балташта шулай ук явым-төшемнәрсез җилкен чыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз һәм кояшлы булачак, 9 градус җылы. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары әллә ни үзгәрми. Халык сынамышлары буенча апрель аенда йолдызлы төннәр күп булса, май коры килер диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Яңа төзелгән кулланышта булган шәһәр яны йортлары. Буларның барысына да отышлы ставка белән Акбарс банкта ипотека рәсмиләштереп була. Акбарсбанк.ру сайтында онлайн гариза калдырыгыз. Новостройка. Вторичка.
Загородная недвижимость. На все это можно оформить ипотеку по выгодной ставке в Акбарсбанке. Оставьте онлайн-заявку на akbars.ru. Журналистлар урамы 100 адресы буенча урнашкан Вьетнам базары отышлы сату балаларының гаилә традицияләре, күңелегезгә хуш килерлек өс һәм аяк киемнәре, йорт, бакча яки дача өчен кирәк ярак һәм тәмле төшке аш. Вьетнам базары сезне гаиләгез белән Казан шәһәренең журналистлар урамы 100-нче йортында көтә. Күңелегезгә хуш килгән кием, салым, аяк киемнәрен алудан тыш, территорияда урнашкан кафеда тәмле ризыкларны да үз итәрсез. Башкалабыз Казанда көн кояшлы булачак, 11 градуска кадәр җылы, көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%. Бүгенгә менә шулар, исән-мин булыгыз.